Рәхмәт. Кихон, Әйе, бер ни дә. мине коткардың. Нәрсә? Мин синең өчен генә исән кала алдым. Сәфәрин. Сезне күрергә шатмын. Мин бик борчылдым. Мин шулай җиңел үләрмен дип уйладыңмы? Мин бит Сон Кихон, Санмундоннан. Ә сезнең әфәнде ничек хәлләрегез? Мин тәртиптә, рәхмәт. Безне бу егетнең зирәклеге коткарды. Гафу ит. Бүленергә кирәк дип әйтәсе калмаган. Эй, алай димә. Син нинди уен булачагын белмәдең. Ә кулчатырны мин үзем сайладым. Борчылма, яме? Иң мөһиме, без исән калдык. Уенчылар, игътибар, мин икенче уен нәтиҗәләрен игълан итәчәкмен. Уенда катнашкан 187 уенчыдан 79 уенчы төшеп калды. Төп бүлеккә якынча 8 миллиард вон өстәлә. Хәзерге вакытта гомуми бүләк күләме якынча 35 миллиард вон тәшкил итә. Баш-аяк уены. Дүртенче бүлек. Бергә булу.